Исәнмесез? Эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакай басуларында уңыш җыялар. Бүгенге көндә безнең перевозка энергоемки тракторлар катнаша һәм КАМАЗлар. Бүгенге көндә 2 звенога бүленгән комбайннар, 5 комбайн һәм 8 комбайн бергә эшли. Калабыз халкы һәм кунаклары кинематография дөньясына чумала. Шады, бик шады. Бик матур фильм. Бик матур. Шады. Әлмәтле Азамат Фәсаховка безнең ярдәм кирәк. Менә шушы мөмкинлекне биргән, безгә Азаматны дәвалауга акча җыярга мөмкинлек биргән. Һәм марафонда катнашуга килгән, битараф булмаган һәр кешегә, шулай ук Ансар Хәйрия фондына, аның җитәкчесе Бажутов Руслан Юрьевичка үзебезнең гаиләбез исеменнән зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Ознакай районы кырларында уңыш җыю тулы куәтенә бара. Басуларда эш яхшы оештырылган. Игенчеләр коры һаваның һәр минутын файдаланып калырга тырыша. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллинада. Ура суга җилгәрә, үзе төяп тә җибәрә. Союз Агро җәмгыяте басуларында эш нәкъ менә шул тәртиптә бара. Бүген басуларда 13 комбайн эшли. Арыш сугабыз дип белдерде җәмгыятьнең Актүбә җитештерү комплексы җитәкчесе Илнар Тимербаев. Азимой Рож басуында арышыбызны алабыз. 13 комбайн бүгенге көндә уборкада арышның яртысын алдык. 1700 гектар иртәнгә калып бара. Бу елны алу бик авыр, погодный условиялар ягына килгәндә. Без үзебезнең влажность булса да, аны алабыз. Бүгенге көндә безнең перевозка энергоемки тракторлар катнаша һәм КАМАЗлар. Бүгенге көндә 2 звенога бүленгән комбайннар, 5 комбайн һәм 8 комбайн бергә эшли. Таллы бүләк хуҗалыгында көзге бодай уруга керешкәннәр. Басуларда 460 гектар мәйданны көзге бодай, 1300 гектарны язгы бодай били. Эшләре гөрләп бара. Бүгенге көндә инде көзге культураларны чәчәргә җирләр әзерләйбез. Анда эш техникабыз эшли. Бар җиребездә дә эшләребез әкрен генә бара. Җирне дә әзерләйбез, уңышны да алабыз, сыерларны да савабыз, малларны да сатабыз. Район буенча алганда быел 42 мең гектар мәйданда бөртекле һәм бөртекле кузаклы культуралар суктырыла. Шуларның 3 мең гектарында эш башкарылган инде. Ознакай районы басуларында бүген 50 берәмлек техника урып җыю эшләрен башкаралар. Әлеге вакытта без агрофирма Ознакай хуҗалыгының көзге бодай уру вакытындагы эшчәнлекне күзәтәбез. Бүгенге көндә биредә 1 гектардан 38 центнер уңыш чыга диләр хезмәткәрләр. Шунысын искәртеп үтәбез. Районда агымдагы елның урып җыю кампаниясе 19 июльдән башланып китте. Беренчеләрдән булып басуга Ознакай агрофирмасы хуҗалыклары чыкты. В основном көзге культураларда эшләр бүгенге көндә, көннәрдә көзге бодай, көзге арыш чәчелгән. Аның мәйданы инде безнең 11 меңнән артык, шуның 3 меңгә якыны арыш һәм 9 меңнән артыгы көзге бодай. Көзге бодайның төп мәйданнары инде безнең агрофирма Ознакай хуҗалыгында, менә аның басуында инде хәзерге вакытта инде. Соңгы көннәрдә яуган яңгыр бераз уборканы туктатып торды. Кичә бүген инде хуҗалыклар полный көчкә эшлиләр. Инде Ходай Тәгалә үзе биргән ипиләрне җыеп алырга тагы һава торышларында уңайтып бирсен инде дип телибез инде бөтенебез. Һава торышы уңай булса, мул уңышка дәгъва белдерә игенчеләр. Шулай булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 2 көн дәвамында Индустриаль скверда урам мәдәнияте фестивале үтте. Ул төрле дәрәҗәдәге биючеләр арасында узган хип-хоп батл, экстремаль спорт төрләре буенча контестлардан һәм урам музыкасына гыйбарәт булды. Музыкаль сәхнәнең төп кунагы иҗади регги, хип-хоп, джаз, бию фанкы һәм оркестр дискосы катнашмасы булган җырчы Антоха.
2 kun davomida Elmet hip-hop battle'lar arenasına aylandı. Onda 5 yaşdan 18 yaşga qadargi bolalar uchrashdi. Qatnashuvchilar Elmetga Tataristonning turli pushmoqlaridan keldi. Ular breakdansdan olib freestyle'ga qadar turli biyu stillarida shigish yasay oldi. Porlarda yoki 3 pushmoqqa shiratlashib, biyu maydonuna chiqdilar. Ham kundoshlarin uzarga tirishib, DJ bit ostida harakat etdilar. Prizli o'rinlar uchun pro kategoriyasi biyushilari da kurashdi. Компания «Татнефть» реализовала, на мой взгляд, один из самых интересных проектов, и бывшая производственная площадка, которая никак не использовалась, осталась настолько популярным общественным пространством. Поэтому эмоции только положительные. Продолжаем каракуз. Skate-parkda ekstremal sport turlari bo'yicha yarışlar uzdi. Qatnashuvchilar mavqtirg'ich tryuklar bilan tomoshachilarni g'ajablantirdi. 3 disiplinada o'z ustaliklarini ko'rsata oldi. Переезжая в Татарстан 3 года назад, я переехал в Набережные Челны, и я просто, у меня вот так вот глаза были, когда я увидел, какие здесь строятся скейт-парки. Это на уровень выше, чем то, что я видел в Москве 3 года назад. Ну и тем более, что очень нравится, это организация самой работы, уход за скейт-парками и так далее, за парками вообще в целом. Это нравится. Svoboda Ozodlik festivali yoshlarni ham Uran madaniyatini yaratuvchilarni birlashtirdi. Onda har kim o'z-o'zini bildiruv formalarini saylay oldi. Hech cheksiz bayramning ritmi ham umumiy kayfi bir kimni betaraf qoldirmadi. Qorakuz 2024ning tog'in bir ko'ngilli voqeasi shahar plajida avtorlik jiri festivali. Bu kunni sahnada Vadim Mishuk, Timur Shaov, Rail Arslanov, Natalya Kucher, Raisa Nur ham boshqalar shigish yasadi. Festivalning headlinerlari Oleg Mityayev ham Enigma Andrew Donald o'zining simfonik orkestri bilan shigish yasadi. So'z Olsahmajonovga. Автор жырлары фестивалин Россияның популяр автор башкаручысы, бард һәм сатирик, шагыйрь һәм музыкант Тимур Шаов ачты. Ул үзен авторлык жыры кысалары белән генә чикләми, иҗатта ниндидер бер стилистикага таянырга омтылмый. Ул төрле. Аның музыкаль форматында рок-н-роллда, романс һәм балладада, шәһәр фольклоры астында стилизациядә милли мотивлар да бар. Она говорит ему: мой дорогой. Тимур Шаовны автор башкаручы Наталья Кучер алыштырды. Бу кичне бар җырларының күренекле җырчысы тамашачыларны үзенең иҗаты белән сөендерде. Не держи на сердце зла, что проделать я такая, ни одной любви не хватит никогда. Чудесная атмосфера, чудесная погода. Искиткеч атмосфера, һава торышы безне бик яхшы кешеләр чолгап ала. Оештыручыларга шундый матур көн өчен рәхмәт. Беренче тапкыр фестивальгә килдек, без шәһәр янында яшибез. Биредә яше карты, шундый дус, күңелле һәм тирә-юньдә матур кешеләр. Бик шатмын. Такие дружные, веселые, красивые люди. Очень приятно. Олег Митяев һәм Эндрю Дональд музыкаль кичәнең хедлайнерлары булды. Олег Митяев халык совет һәм Россия шагыйре, танылган җырчы һәм җырлар авторы. Аның иҗатын бөтен ил ярата. Артистның мәдәният һәм музыка үсешенә керткән өлеше зур. Концертлары тамашачы өчен һәрвакыт күңелле сюрпризга әверелә. Эндрю Дональд ямай музыканты 1998 елда ул Enigma проектына кушылып 4 альбом яздырган. Аны Алтын тавыш премиясе белән беркеткән. Музыкант башкаручының музыка стиле поп-музыка, рок һәм регги арасында. Бушыннан да истә калырлык фестиваль булды. Әлмәт шәһәре халкына түгел, якын-тирә шәһәрләрдән килгән кунакларын да таң калдырды. Алса Ахмаҗанова, Илдар Гыймаев, Яңа вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 3 августка кадәр Әлмәт халкы һәм кунаклары кинематография дөньясына чума ала. Колабызда Qorakuz фильм фестивале старт алды. Очрашулар кысаларында илһамландыручы фильмнар карауына түгел, күренекле шәхесләр белән очрашу, мастер-класс һәм фикер алышулар. Ачылу тантанасында Олсу Нуриева булып кайтты. Ну что, в этом зале сегодня собрались не просто любители кино. Здесь собрались настоящие ценители кино как искусство. Qorakuz фильм кинофестивален ачу тантанасында Әлмәт иҗтимагый үзәге залында хәвәскәрләр генә түгел, киноны сәнгать һәм илһам чыганагы буларак бәяләүчеләр җыелды. Качественный фильм вне зависимости. Сыйфатлы фильм кайсы илдә төшерелүенә карамастан кешегә мәңгелек кыйммәтләр турында уйланырга мөмкинлек бирә. Бу барлык кешеләр өчен дә, безнең барыбыз өчен дә бер тигез мөһим. Бирдә Россия, Казахстан һәм Кыргызстанда ясалган фильмнар тәкъдим ителәчәк. Что одинаково важно для всех людей, для всех нас вместе с вами. У вас в городе чудесный зритель.
Сезнең шәһәрдә искиткеч тамашачы. Аның белән аралашу бик кызыклы. Ул катлаулы киноны кабул итәргә әзер. Фестиваль кысаларында булачак барлык фильмнарны мин яратып сайлап алдым. Һәм программа сезне таң калдырыр дип өметләнәм. Һәр фильмны мин үзем бик нык яратам һәм аны сыйфатлы икәнен беләм. О качестве и его кинематографичности. Ачылу тантанасы кысаларында режиссер Асель Жураевның «Дитя небес» фильмы күрсәтелде. Моңа кадәр Россиядә ул 2 тапкыр гына күрсәтелгән булган. Анда кечкенә генә авылда яшәүче, сәламәтлеге начар булган баласыз олы яшьтәге парның өендә билгесез кешеләрнең 6 айлык сабыйны калдыруы турында сөйләнә. Карт белән карчык баланы хакимият органнарына тапшырырга җыеналар. Ләкин кечкенә балаларны органнарга сатуларын ишеткәч, алар аны үзләренә калдырырга карар кылалар. Сабый бала турында кайгырту өлкән яшьтәге кешеләрнең тормышын бөтенләй башка юнәлешкә бора һәм аларда яңадан тормышка кызыксыну туа. Киноны караудан соң кинокартина турында фикер алышу булды. Әдилә Хайбуллина фильмның мәгънәләре, режиссерның сәхнә артындагы вакыйгалары һәм нияте турында сөйләде. Она говорила о том, что я хотела сделать фильм вот про чудо, да, про семью. Аның могҗиза һәм гаилә турында фильм ясыйсы килә иде. Һәм ул әлбәттә абсолют авантюрист, чөнки бу аның өчен генә дебют түгел. Бу бер кайчанда тулы метражлы уен фильмында эшләмәгән оператор куючы һәм рәссам куючы өчен бу ролен уйнаган актриса өчен дә дебют булды. Для художника-постановщика, что тоже очень важно, и для актрисы, которая играет Бурул. Фильм очень понравился, он очень интересный, сам сюжет очень захватывающий, потому что мое детство не было похоже. Шада, бик шада. Бик матур фильм. Бик матур. Шада. Кино сөючеләр өчен оештыручылар хыяллар һәм амбицияләр, үз максатларына омтылучы һәм үз идеаллары өчен көрәшүче кешеләр турында 28 фильм әзерләгән. Әлмәт иҗтимагый үзәге һәм креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәге мәйданчыкларында режиссерлар белән аралашып, лекция, мастер-класс һәм актуаль темаларга уникаль фильмнарны карап, ләззәт алырга мөмкин. Алсын Риева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Алмаз шәһәр стадионында яшь әлмәтле Азамат Фәсәховка ярдәм йөзеннән хәйрия йөгреше үтте. Ярышта төрле әзерлек дәрәҗәсендәге олылар да, балалар да катнаша алды. Ләйсән Галиева дәвам итә. Азамат Фәссахов бала чактан церебраль паралич белән интегән. Хәрәкәтләрен җиңеләйтер өчен аңа һәрвакыт кыйммәтле дәвалау терапияләрен узып тору кирәк. Хәйрия йөгерешенең оештыручысы Әлмәт спортчысы Артур Сабитов. Аңарда да шундый ук диагноз. Ансар Хәйрия фонды, алга йөгерешне үстерү үзәге һәм игелекле Әлмәт үзәге кебек актив фикердәш командасын җыеп, ул әлеге чараны оештыра алды. Чарада катнашырга гаиләләр белән дә килүчеләр бар. Балалар 400 метрлы бер әйләнешне йөгерсә, өлкәннәр исә 3 әйләнеш дистанциясын үтәргә тиеш. Шәйдуллиннар гаиләсе марафонда 2нче ел катнаша. Спорт белән актив шөгыльләнмәгәч, бу елгы дистанцияны үтү бераз авыррак бирелде, ди Эльвина ханым. В том году мы были участниками, также мои дети принимали участие в забеге. Я, конечно, пока еще только присматривалась. Былтыр минем балалар йөгерүдә катнаштылар, ә мин карап кына торган идем. Чөнки анда өлкәннәр өчен 5 әйләнештән торган дистанцияны узарга идем. Бу ел исә аны 3кә чаклы кыскарткач, мин үзем дә катнашырга булдым. Бүген биредә булуыбызга без бик шат. Бу мохтаҗларга, шулай ук Ансар Хәйрия фондына ярдәм итү өчен яхшы мөмкинлек. Шулай ук үсеп килүче буынга яшәү кыйммәтләрен, бу дөнья белән хезмәттәшлек итү усулларын, үз кулларың белән яхшылык эшләүнең никадәр җиңел булганын күрсәтү мөмкинлеге. Как можно вообще взаимодействовать с этим миром, как своими руками можно творить добро и насколько это не сложно. Барлык катнашучыларга дипломнар, үз яшь категориясендәге җиңүчеләргә һәм призерларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Хәйрия йөгерешендә җыелган барлык акчалар Азамат Фәссаховны тернәкләндерүгә юнәлдереләчәк. Минем күптәнге хыялым иде ул Пенза шәһәренә барып, Адали реабилитационный центрда реабилитация үтәргә. Менә шушы мөмкинлекне биргән, безгә Азаматны дәвалауга акча җыярга мөмкинлек биргән. Һәм марафонда катнашуга килгән, битараф булмаган һәр кешегә, шулай ук Ансар Хәйрия фондына, аның җитәкчесе Бажутов Руслан Юрьевичка үзебезнең гаиләбез исеменнән зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Гаиләләренә иминлек, тазалык, тән саулыгы, җан тынычлыгы телибез. Ләйсән Галиева, Инҗи Хәсән, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүген безнең барыбызның да монда җыелуы нинди шәп. Бөгелмәнең Салават күпре социаль ярдәм үзәгендә шундый исем астында чыгарылыш кичәсе булып узды. Биредә өлкәннәр һәм мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр ял итә. Кичәдән Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева. Бу уңайлы һәм күңелле урын дип сөйлиләр Салават күпре социаль ярдәм үзәгендә ял итүчеләр. Биредә июль аенда булучылар өчен чыгарылыш кичәсе оештырганнар. 48 кеше стационарда һәм ярым стационар формасында үзенең сәламәтлеген ныгыткан. Ел сайын бездә 900-гә якын өлкән яшьтәге һәм мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр ял итә. Бүген йомгаклау көне безгә Казаннан, Түбән Кама, Яр-Чаллыдан, Әлмәттән килүчеләр бар. Гөлгін Авзалова монда беренче ел гына ял итми. Биредә бик ягымлы персонал ди ул. Стационарда сәламәтлекне ныгытуга, йөрәк-кан тамырлары системасына юнәлтелгән дәвалау физкультурасы, шулай ук бармакларның хәрәкәт активлыгын торгызу, кулларның вак моторикасын үстерү максатында бармак гимнастикалары үткәрелә. Монда элегрәк тә килгәләгәнем бар иде. Хәзер инде 10 ел ничектер килмәдем, ирем ширләп шулай иттереп инде. Менә яңадан йөри башладым. Миңа ошый монда без икәүләп ял итәдер заманында. Как домашний формасында өйгә кайткан шикелле киләсең монда. Алар һәрбер нигә үзләренчә внимание обращать итәләр безгә инде. Без үзебезне кеше итеп шутлыйбыз монда. Пенсионерлар түгел. Ял итүчеләр хөрмәтенә оештырылган концерт барысына да хуш килде. Рәхәтләнеп күңел ачканнан соң халык саубуллашты һәм бер-берсенә хушыгыз яңа очрашуга кадәр дип хушлашты. Чөнки биредә ял итүчеләрнең һәммәсе стационарга янә килергә шат кына. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.